Шығарылышыбызын дәвам итәбез. Жай яраткан китабыңны кыстырып табигатькә чыгу өчен иң кулай вакыт. Бу уңайдан Казан утлары журналы ай сайын берәр кисә китабы чыгара. 13-нчесе булып Ринат Мөхәммәдиевнең «Кыргый атауга сәяхәт» китабы басылды. Басманы киң катлам укучыларга Татмедианың матбугат үзәгендә тәкъдим иттеләр. Тулырак Ләлә Зәйнуллина видеосюжетында. Ринат Мөхәммәдиев Мәскәүдә яшәп иҗат итүче язучы, Татар дөньясы газетасы баш мөхәррире, 70ләп китап авторы. «Кыргый атауга сәяхәт» китабында Яңа Зеландиядә ташландык утрауда татар кешесе белән очрашуын, хәзер аның туган якларына кайта алмыйча яшәвен ача. Миңа үземнең эшләрем процессында бик күп чит илләрдә булырга туры килде, бик күп татар кешеләре белән очрашырга язды. Менә бу әсәрләрдә үземнең шушы ерак илләргә сәяхәт һәм андагы гыйбрәтле очрашулар кергән. Шуның белән дә ул укучыны үзенә җәлеп итер дип уйлыйм мин. Татар халкы бик күп таралган һәм кая барсаң да алар кызыклы, лаеклы язмыш кичерәләр. Мауктыргыч, җиңел, бер сулышта укыла торган әсәр, язмыйча калып булмый торган вакыйга. Ринат абый әсәрләрен укый башлагач, үзеннән үзе шул мөхиткә кирип китәсең. Бөтенләй язучы да читтә кала, китап та читтә кала, син шунда яши башлыйсың. Шул герой булып, шул геройлар күзлегеннән. Аның менә бу әсәрендә дә аның тасвирлаулары океан өстендәге менә шул ресторанда үзең утырган кебек. Шул Кубадагы кымлыкның исселеге үзеңнең аяңа эләккән кебек. Менә шуннан да ул шул хәтле сүрәтләргә оста һәм кешене шул хәтле үзенең әсәрләре белән алып кирип китә. Язма документаль әсәр кебек укыла, ләкин моны документаль жанр дип кабул итәргә кирәкми дип искәртте Татарстан язучылар берлеге рәисе. Бу әлбәттә безнең укучы өчен шуннан да яңалыктыр дип уйлыйм. Монда әлбәттә теге әдәби әсәр ягыннан, эстетик ләззәт бирү ягыннан гына түгел, монда географияның киңәюе. Шуннан да Ринат абый бит инде аның булмаган җире юк, ярты дөньяны айкап чыккан кеше. Ничек булган шулай язмый, аның фантазиясе кушыла. Ринат абый булган вакыйгаларны аны хәтта уйлап табып та алмый бит. Туган телендә укыган кеше бер вакытта да ниндидер яман эшләргә, ниндидер ялгышларга сәләтле дип санамыйм мин. Гомумән татар теле, татар авылындагы тәрбия ул безнең милләтебезнең иң зур хәзинәсе. Бүген заманалар бүтән, калын китаплар киштә өчен генә, кисә форматында басылган китаплар татар әдәбиятына үзгә кызыксыну уятты. Татар китап укымый, татарның укырлык әсәрләре, язырлык язучылары юк диючеләргә бу яхшы җавап. Күз алдына әйтегез, 30 мең тираж. Һәм шуның 80% инде сатылып беткән. Бу әлбәттә татар милләтенең чын милләт булуын, укучы халыгы булуын, яза белгән язучы кешеләре булуын тасвирлаучы проект. Шушы ук җыентыкта авторның тагын берничә хикәясе урын алган. Ринат Мөхәммәдиев ул зур бүләкләр лауреаты булу белән бергә нәкъ менә татар прозасында аның 70-80 елларында үзгә бер из салган һәм үзенең тулы бер юнәлешен булдырган әдипләрнең берсе. Чара загында Ринат Мөхәммәдиев укучыларына автографлы китапларда өләште. Ләлә Зәйнуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.